форумга инде икенче тапкыр катнашам. Моннан берничә еллар элек икенче бөтен дөнья татар яшьләр форумында катнашкан идем 2006 елны. Монысы инде икенче тапкыр. Бу ел инде форумда шулай ук төрле илләрдән, Россиянең төбәкләреннән бик күп яшьләр килде. Шунысы куаныч, милләтебезнең менә соңгы еллар мин шулай хис итәм, милләткә карата горурлык уянып бара. Менә туган телгә карата, татар мәдәни йолаларына карата горурлык уянып бара, җаваплылык та арта. Шулай ук туган телебезгә карата мәхәббәт уяна башлады дип әйтергә була. Менә бу форумда да бик күп мәсьәләләр, татар милләтенең хәзерге яшьләрдәге шул ук туган тел, гаилә мәсьәләләре бик күп проблемалар күтәрелде. Һәм иң төп хәзерге көндә авырлык шул проблема безнең инде татар телен, гаиләләрен саклау, бигрәк тә Татарстаннан читтә яшәүче татарлар арасында. Менә монда бик күп фикерләр алыштык, менә аның юлларын өйрәндек дип әйтергә була, юнәлешләрен, менә ничек итеп нинди формаларда сакларга, ничек итеп балаларны, яшьләрне җәлеп итергә, менә бу миллияткә дип әйтик, ничек аларны үстерергә. Һәм мин шундый киңәш тәкъдим бирдем монда килгән дусларга. Менә киләсе форумга кадәр, менә 2 ел вакыт бар, Аллаһ боерса, татар телен өйрәнеп килсәк иде. Менә килгән делегатлар чын саф татарча чыгыш ясасалар иде. Инде татар телен белмичә аны өйрәнергә, ну, теләк юк дип әйтмим, бәлки аларда авырлыклар бардыр. Килеп монда урыс телендә чыгыш ясау ул бераз матур күренеш түгел. Белмәгәнлек гаеп түгел, өйрәнмәгән, өйрәнмәү үзе гаеп. Шуңа күрә бөтен татар дусларга, яшьләргә хәзер бөтен мөмкинлекләр бар, интернет аша да өйрәнеп була, теләк, теләк кенә булса, аны өйрәнеп була. Бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Шуңа күрә мөмкин кадәр туган телдә сөйләшик, аралашыйк. Рәхмәт Бөтендөнья татар конгрессына шундый матур форум оештырып, дөньяның бөтен почмакларыннан татар яшьләрне бер җиргә җыеп, шундый фикер алышып, милләтебезнең менә киләчәгенә планнар корырга шундый мөмкинлек биргән өчен.